Süt yetiştirүүнүн бүгүнкү турушу кайбир райондордо бүтүндөй канагаттандырырлык түгел. Алар Татарстан Республикасы президентинин күчтүү тенкидине илекти. Татарстан Республикасы президенти Рустам Миңнеханов süt yetiştirүү түшүнүн төп себебин тирлекчилик менен тиешинче шөгүллөнмөүдө көрө. Сыйырларның баш санын савылган süt күлөмүн ясалма рәвештә кагазда күрсәтергә тырышу гына иракка алып бармый. Азык рационы сыйык икән сыйфатлы süt алу турында сүз була алмый. Шуңа да хәзер тирлекчилик алдында коелган төп бурыч көп еллык үләннәрне үз вакытында чаптырып алу һәм шул ук вакытта малларның җәйге рационына кертү. Районда барлык хуҗалыкларда көп еллык үләннәрне чаптыруга киреште. Агроразвитие хуҗалыгының тәҗрибәле механизаторы Анатолий Дементьев беренчеләрдән булып үзенең полициясында люцерны чаптырырга чыккан. Куе булып үскән үлән быел да хуҗалыкта пешәннең мул буласын күрсәтә. Скосить надо, пока зеленая трава, убрать вовремя. Тирлек азыгы әзерләүнең уңышлы узуы техникадан тора. Бүгенге көнгә район буенча 300дән артык тирлек азыгын җыюда куллана торган техника әзер. Иң мөһиме булганны сыйфатлы килеш җыеп алу. Азык сыйфаты тирлекләрне үрчетү, аларның баш санын һәм продуктлылыгын саклауга тәэсир итүче төп фактор санала. Үз вакытында чабылган бутанизация чорында һәм бу файдалы да беренчедән монда витаминнар сакланачак. Үз вакытында тиҗеп алганда икенчедән ягында бу иң югары вакыты үләннәр. Шуңа күрә менә республикада без куйдык бурыч. Беренче шушатнарда менә Кармазатовка кирешергә һәм Сабантуйга 10 июньгә Кармазатовканы основной пешән хәзерләүне тәмамларга дип. Сөтне арттыруга төп бөтен нинди максатлар бар, нинди мөмкинлекләр бар, шул турда эшлибез. Без аны Никотле безнең кемегән булса, без аны тиз арада җарбыз дип уйлыйм. Тирлекчелек өчен май аеннан да кулайрак вакыт юктыр. Үләндә булган файдалы матдәләр сыерның сөтен арттырып кына калмый, кышын шактый таушалган сәламәтлеген дә ныгыта. Бүген секендә яшел маслар шатлаган хуҗалыклар бар. Без алар белән кискен шап барабыз. Бир Нурлат хуҗалыгында, Нурлат сөтендә ул якта вопрос әле дәрес иттереп куелып бетмәгән. Мин уйлыйм, алар бу вопроска яхшылыктан карарлар дип. Язын җыеп киптерелгән дару үләннәре тирлекчелектә чын мәгънәсендә ашыгыч ярдәм сыман. Бигрәк тә бозауларга ел әйләнәсе дару үләннәренең файдасы зур. Агроразвитие хуҗалыгында быел бу эшкә керешкәннәр дә инде. Быел район буенча план нигезендә 26 мең тоннадан артык пешән әзерләнергә тиеш. Бүгенге көндә тирлекчелектә куелган төп бурыч сыйфатлы тирлек азыгы әзерләү. Моның өчен июньнең 10 көнлегенә кадәр күп еллык үләннәрне чаптырып алырга кирәк. Нәкъ менә шушы чорда үләннәрдә туклыклы матдәләр сакланып калачак. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белгечләре районда тирлек азыгы җыю буенча әзерлекне югары бәяләде. Шулай ук хезмәтне саклау һәм техник куркынычсызлык кагыйдәләре үтәү буенча да җитди сөйләшенде. Көтүлек сезоны башланды һәм аның уңышлы булуына өмет бар. Бары тирлекләрне ашату һәм асрау технологиясен төгәл үтәү зарур.